Кылгалинең Кыссай Юсуф поэмасы дөнья классик әдәбиятының мәшһүр әсәре. Ул хәтта мәдрәсәләрдә дәреслек итеп кулланылган. Аның кулъязма һәм басма вариантлары кулдан кулга йөртелгән, әсәр затлы бүләк буларак та файдаланылган. 2010 елда Кыссай Юсуф поэмасы Рауль Бахараев тарафыннан инглизчәгә дә тәрҗемә ителде. Тиздән әлегә әсәргә нигезләнеп сәхнәләштерелгән Юсуф спектакле күрсәтелә. Тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Беренче театр спектаклендә сүрәтләнгәнчә, 20-нче гасыр башында татар театрына каршы булган мулла, дин әһелләре бүген нәрсә әйтер иде икән? Тиздән Кыссай Юсуф дип аталган премьера булачак. Хәзер без Ислам мәдәнияте музеенда әлеге спектакльгә багышланган матбугат очрашуында. 1 сәгать 40 минут эчендә тамашачыга моңа кадәр татар театры сәхнәсе өчен гадәти булмаган спектакль тәкъдим итәргә җыена Кариев театры. Biz кечкенәдән Юсуф китабы, Юсуф Зөләйха тарихы белән үскән кешеләр һәм миңа калса бүгенге заман яшьләренә, бүгенге заман баласына бу тарихны җиткерү өчен шулай ук заманча тел һәм заманча алымнар кирәк. Һәм шуңа күрә менә бу җыелган иҗади командада пластика ягыннан да, музыка ягыннан да һәм шул ук вакытта аның визуал картинасы ягыннан да аны яңаша җан өреп, яңаша иттереп тәкъдим итәргә, яңаша төреп бирергә тамашачыга омтылыш ясадылар. Әлеге тема театр сәхнәсендә яңалык түгел, монысы өченче, әмма Юсуф ролен башкаручы актер башкаларны кабатламас өчен ул куелышларын карамаган. Монда без менә режиссер белән билгеләгән 4-5 төп нокта дип әйтик инде. Менә ул сәхнәләрне бик җентекләп эшләргә тырыштык. Килеп чыккандыр ансын инде менә 15-кә күрерсез. Җаваплылыгы бик зур. Юсуф спектакленә махсус язылган электрон музыка, заманча хореография, сәхнәдә ут бизәлеше синтезы булар барысы да яшь тамашачыны җәлеп итү алымы. Кылгалинең Юсуф кыссасы әсәре сюжетына Коръәннең 12-нче сүрәсе нигез итеп алынган. Коръән сүрәсе белән бәйле әсәрнең фәнни киңәшчесе Россия Федерациясе мөселманнары дини нәзарәте рәисе Рауль Гайнетдин. Ул дини эчтәлек саклансын өчен нәшидләр, мөнәҗәтләр яңратырга тәкъдим иткән. Журналистлар өчен өстәмә мәгълүмат буларак Милли музей белән берлектә күчмә күргәзмә дә оештырылган. Ул премьера көнендә дә тәкъдим ителә. Менә бу китаплар, менә шушы күргәзмәгә куйган китаплар, алар туган якны өйрәнү бүлегеннән безнең китапханәнеке урнаштырылган һәм безнең сирәк китаплар бүлегеннән монда барлыгы менә 8 китап. Очрашу барышында журналистлар спектакль Кыссай Юсуф әсәре белән таныш булмаган тамашачы өчен дә аңлашырлыкмы дип тә кызыксынды. Бу ягына аеруча игътибар бирдек һәм аңлашырлык итәргә тырыштык дип белдерде спектакльнең режиссеры Ринат Әюпов. Аңлашыла торган спектакль. Монда бернинди сораулар юк. Сорауларга урын калдырмадык. Кылгали язган Кыссай Юсуф поэмасының төп идеяләренең берсе ил белән Юсуф кебек камил затлар идарә итәргә тиеш. Спектакльне сәхнәләштерүчеләр дә тамашачыга Юсуфны көчле рухлы һәм ышандыру сәләтенә ия, бүгенге катлаулы дөньяда яхшылык үрнәге итеп күрсәтергә тырышкан. Ни дәрәҗәдә барып чыкканын премьера аша белербез. Журналистларга спектакльнең трейлеры күрсәтелде. Туар кояш, тулган ай һәм 11 йолдыз. Матбугат конференциясе тамамлангач, очрашуда катнашучылар өчен экскурсия оештырылды. Кунаклар Ислам мәдәнияте музееның яңа күргәзмәсе белән танышты. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.